Гафу итегез. Сез безне фотога төшерә алмассызмы икән? Ассаламу алейкум. Әлбәттә төшерәм. Нишләп төшермәскә? Әйдәгез, басыгыз. Менә булды да. Рәхмәт. Әлдә ярый, бүген кояш чыккан. Гафу итегез. Көн болытлы булса, мин кояш мине күрмәй калган булыр идек әле. Мин бит көзгедән генә карамакчы идем. Әллә каян гына кояш нурлары килде дә керде. Килеп керде дә, минем белән уйный да башлады. Кояшка каршы килеп булмый шул. Дөрес әйтәсез. Менә бит мин дә кисәк кенә кояш нурының тотканы булдым да куйдым. Тоткын? Нишләп алай дисез? Ул бит сезне яндырмады да, кидермәде дә. Бер җирегездә кителмәгән. Ярый, килешә. Тик шунысына гына аптырыйм әле. Нигә ул нур нәкъ мине сайлады икән, ә? Кем белә инде. Бәлки кояш сезне күреп алу белән ошатып тәлгергәндер. Кара әле. Гел минем кебек якты һәм ачык йөзле икән бу дип уйлагандыр. Эй, дөрес тә эшләдегез әле сез. Алайса, уйга батып, дөнья матурлыгын күрергә дә җай юк. Анысын сиздем. Тирән уйга чумган идегез шул. Бу урын күңелемә бик якын минем. Дәресләрдән соң шунда уйланып йөрергә яратам. Димәк, сез биредә яшисез. Биредә яшим. Күрәсезме мәчетне? Шу мәчеттә хезмәт кылам мин. Ә сез безнең авылга кунакка кайттыгызмы? Дус кызларым, әйдә, бер күреп кайтыйк әле шул якларны дигәч, ризалаштым инде. Ә мин вакыт җиткерә алмыйм. Әйдәгез, бераз йөреп киләбез. Сез әле безнең авылның гүзәл матур җирләрен күрмәгәнсездер. Әйдәгез. Вахит. Минем сиңа карата хисләр артагына бара кебек. Бу хисләр бездә генә тоталып калмыйча, балаларыбызда дәвам итсә иде дә соңа. Итәр ала бирсә. Баласыз гаилә түгел инде ул. Лыбыз туса иде, сиңа шап, акыллы һәм зирәк булса иде. Ә кызыбыз миңа шап, сабыр һәм йомшак булса иде. Яки киресенчәдер. Яки киресенчә. Ансы мөһим дә түгел. Балаларыбыз гына булсын. Иншалла булырлар. Күп булырлар. Беләсең бит инде. Аллаһы Тәгалә кеше күтәрә алмаслык сынау бирми. Бәлки шул сынаудыр. Син зирәк кеше, Вахит. Мөгаен минем сабырлыгым җитмидер. Күршеләрнең балалары тупырдап үсеп килә. Ходай биргән булса,
инде безнеке дә кул арасына керерлек булган булыр иде. Ә син аңа уенчыклар ясап бирер идең, тор иде. Демәк, син беренче балабызның малай булуын телисең. Кем булса да барыбер. Төшкә кыз алып, мин аны яратыр идем. Улыбызга еп кыз алып кайтыр идек. Шул кадәр яратыр иде. Урам малайларыннан саклап кына йөртер идеме? Эй, шул хәтле матур сөйлисең дә инде, бәгыркәем. Нигә генә Раббыбыз безгә бала бирмәй микән? Вахит, безгә каралырга кирәк, тикшерелергә. Тәкъдирдән генә көтеп утыру дөрес булмас. Аны башыктырырга кирәк. Ашык Сәгыйдә. Өметсез шайтан гына диләр бит. Инде күпме еллар көтәбез бит инде, мөгъҗиза булмас. Табибта каралып кайту зыян итмәс иде. Ичмасам, сәбәбен белер идек. Юк. Юк, гафу ит. Нәрсәгә кирәк ул табиптан табипка йөрү? Ходай язган булса туарлар. Алла бuyursa. Ә булмаса. Ә бер кайчанда булмаса, Вахит. Алай булырга да мөмкин бит. Өмет кисәргә ашыкмыйк. Яхшыга йөр. Мин дә шулай уйлыйм да соң. Аллаһы Тәгалә безгә җаныбызны да тәнебезне дә кайгыртып торырга кушкан. Әнә берәр җиребез авыртса табибка барабыз. Ичмасам шуны белеп кайтыр идек. Вахит. Белеп кайтыйк дисең инде алайса. Ярар. Телисеңме, иртәгә үк барабыз. Чынлап. Син ризамы? Иртәме соңмы барыбер ризалашкан булыр идем инде мин. Синең сүзеңә каршы килеп буламысың? Бүген без сезнең белән Кул Хуаллах сирасын өйрәнәбез. Әгъүзу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Кул Хуаллаху ахад, Аллаһус самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якул лаху куфуан ахад. Амин. Бүгенге дәресебез шуның белән тәмам. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Тот. Рахмат, Вахит абый. Әйдә, җитеш әле Вахит. Китәргә вакыт эшкә шул. Шәй дә эчмисеңме? Юк. Исән сау йокла. Рәхмәт.
Син дә боегып утырма, үзеңне сакла. Аллаһы Тәгалә рәхмәтле ул. Безнең язмышта менә дигән булыр әле. Белмим инде нәрсә язгандыр. Теге юлы балалар йортындагы сабыйны ишеткәч, безгә язган бала шул дип уйлап куйган идем. Үзең теләмәдең бит, Вахит. Җитте! Бу теманы күптән оныттык инде без. Кат-кат кабатламасаң да ярый. Гафу ит. Онытуын онытмадым. Баласыз гаиләне саклап калу кирәк микән генә дим. Бигрәк инде син. Бүтән сорауларга да җавап табарга тырышасың. Кул кушырып утырырга дисеңме? Миннән үрнәк ал. Булганына шөкер итеп яшәргә кирәк. Гомер йомгагы үтә инде ул, балалар булса да, булмаса да. Син бит барыбер элек кешегек. Балалар телисең, Вахит. Теләсәм, шуннан. Язмышым турында гына кайгыртып ятыйммы эшләремне кем эшләр? Бу бит синең генә язмыш түгел, Вахит. Минеке дә. Ярар. Ярар. Эшкә сала калам. Син дә гафу ит мине. Мине беләсең бит инде. Һаман шул бер сүз. Син борчылма. Исән сау йөр. Син дә сагышланып утырма. Кичкә аткач сөйләшербез. Хәйе. Assalamu alaikum Сагыйда. Ва галейкум ассалам, Галима. Ни эшләр бетерәсез? Хәлләрегез ничек дип шалтыратам инде? Эй, достым. Минем хәлләрне беләсең инде. Галима, синең белән бер очрашып, сөйләшеп аласы иде бит әле. Соң әйдә, вакытың булганда кил. Мин иде. Ярый, Галима. Сагыйда апа! Ай, балакаем, Рәшит. Хәлләрең ничек? Әйбәт, Сагыйда апа. Менә Вахит абый бергәләп мастерскойда эшләрбез дигән иде. Шулаймы? Вахит абыең сине бик көтә. Кара әле. Син безгә ял көннәрендә кил әле, Рәшит. Киләм, Сагыйда апа. Ай, Рәшит. Юлга чыкма! Ассаламу алейкум, Галима. Ва галейкум ассалам, Сагыйда. Субханалла, күзләргә тимәсен, Рәшитне әйтәм. Бигрәкләр дә акыллы, тәүфиклы булып үсеп килә. Әтисе генә юк, мин әйтәм. Ни хәл итәсең? Вахит, әтисе кебек. Шулай шул, Вахит аны үз улы да ярата. Ярый, әйдә, түргә уз әле. Рәхмәт. Сөйлә, ниләр булды? Эй, Галима. Сөйләсәм дә авыр. Үземдә калдырсам, тагы да авыррак. Мин уйладым, Галима. Үземә кайта уйладым. Мин бер фикергә килдем бит әле. Я, ни булды? Бәлки син мине жүләр диярсең, бу хатын тәмам тилергән диярсең. Тик тиле уйларыңнан кире кайт дип әйтергә ашыкма әле миңа, Галима. Тагы ниләр уйлап чыгардың инде, Ходай. Эй, Галима. Врачларга да өмитем калмады. Файдасы юк. Синең балаң бер кайчанда булмаячак дип, туры әйтергә генә читенсенәләр. Алай дип әйтмә инде, замананы белмәгән кеше шикелле. Хәзер бит әллә инде хикмәтләр бар. Әллә нинди авыруларны да аякка бастыралар. Хикмәтләре бардыр да бит. Тик мин генә әни була алмам. Алай дип әйтмә. Син бит әле яшь, табарсың Алла буйырса. Юк. Булмый, Галима. Мин инде моның белән килештем. Аллаһы Тәгалә миңа бала бирми икән, димәк тәкъдиремә шулай язылган. Тукта. Вахит нәрсә ди?
Вахитның монда бер гаебе дә юк. Ул бит сау сәламәт ир. Бала булдырырга сәләтле. Нишләп әле ул минем аркада тилмерергә тиеш? Ул бит бала сөю бәхетеннән мәхрүм, Галима. Соң, тилмерергә дип. Ул синең никахлы ирең. Шатлыкта да, кайгыда да бергә булырбыз дип вәгъдә биргән кешең. Шулай түгелмени? Ансы шулай. Вахит, синнән китәм дип авызында ачканы югансы. Соң шулай булгач. Минем бит гаилә булдырасың. Балалар үстерәсең. Вахитны бәхетле әти итеп күрәсем килгән иде, Галима. Вакыт шул хәтле. Бала кирәк дип тилмертәме соң? Өзелмимсең, Галима. Бик телим. Ләкин ул эштән яна. Миңа сиздерергә тырыш. Ир кешенең эшен тышын белеп бетерәм дисең инде алайса. Ул инде хәзер элеккеге Вахит түгел. Аның тавышы да башка. Күз карашы да. Галима. Вахит сине ошата. Син дә аңа битараф түгел бит, Галима. Юк. Бер сүз дә әйтмә. Мин аны бәхетле итә алмадым. Ә син аны бәхетле итә аласың. Сәгыйдә, Вахитны ошатуыңа бу турда ул хакта Вахитка бер сүз дә әйтмәдең, сиздермәдең. Монысы өчен мең рәхмәт сиңа, Галима дустым. син шулай иреңнән җиңел генә баш тартасыңмы? Җиңел генә түгел. Мин уйладым. Мин күп уйладым, Галима. Ходайдан узып булмый. Сәгыйдә, баласыз яшәүче гаилә берсез генә түгел. Яшиләр бит. Баласыз өйнең яме юк, Галима. Салкын. Шыксыз. Мин бу салкында яшәргә күнектем инде. Вахит кына. Җаны тәни белән эшли, Галима. Мин аны бик яратам. Һәм мин аның бәхетле булуын телим. Миннән дә бәхетлерәк булуын. Сәгыйдә, Сәгыйдә. Вахит минем белән бәхетле булыр дисеңме син? Бер тапкыр гаилә корып карадым бит инде. Тормышымның шәлпәрәмә килүен үзең күрдем. Яңа туган балам белән ташлады да китте ирем. Балама булган мәхәббәтемне аңламады. Үзең генә яраттырасы килде. Ялгышым да, язмышым да шул булгандыр инде минем. Тукта әле, Галима. Тукта әле. Үзеңне гаепләргә ашыкма әле син, дустым. Гаеп бит ул атта да, тәртәдә дә була. Аннары Вахит бит ул бөтенләй башка төрле. Син бит беләсең. Ул бит үз өстенә җаваплылыкны алудан бер дә курыкмый. Аннары соң мин бу фикергә килгәнче озак уйладым. Вахитның Рәшит белән шаярганын күреп, үз фикеремнең дөрес икәненә тагын бер кат инандым. Яратсаң, нишләп соң? Ансыз ничек яшәрсең? Оныттыңмы ни? Ирең эшкә китеп 4 көн шалтыратмый торгач, үз-үзеңне кая куярга белмәдең бит син. Ә син минем өчен кайгырма. Мин үз үземдә көч табармын, Галима. Син мине куркытасың, Сәгыйдә.
сен қырт кесме. Галиме, мен бит саңа өзім келдім. Йөрәгем құшқанға келдім. Білесің ме, Галиме? Бір тоқтаусыз ойлардан соң көз алдыма әллә нинди шәүләләр йөгерешкәне килә. Құлағыма әллә нинди тавышлар ишетелә, Галиме. Я Алла. Әллә җүләрләндем инде дип тә уйлап куям. Юк. Бу җүләрләнү түгел. Бу хәлиткеч адымга аяк басу билгесе, Галиме. Әйе. Вакыт миңа ошый. Тик синең тәкъдимең аяз көне яшен сугу белән бер. Көтелмәгән сәер тәкъдим. Ярар, сен үз хисләреңне йөгәнләрсең, ә Вахит? Аның йөрәгендә ни? Юк. Миңа төптән уйларга кирәк, Сәгыйдә. Сен уйла. Ашыкма, Галиме. Хәлиткәч миңа хәбәр итәрсең. Тик шуны бел. Мин үз фикеремнән кире кайтмаячакмын. Aşıklarının canlarına dünyada sığya
Yarata bilgenler gene matırlıktı ya. Aşıklarının canlarına dünyada sığya. Mehabbetni kuyga solsam yana jir duo. Ko'ngillarni tutashtirib yurakka to'la. Yarata bilganlargina maturlikda ya. Aşıklarning jonlarina dunyoda sığya. Yarata bilganlargina maturlikda ya. Aşıklarning jonlarina dunyoda sığya. Kişirgenlergine anglay Mecnun hallerin. Ölüşevleriga salib bo'lmay turmush mallerin. Yarata bilganlargina maturlikda ya. Aşıklarning jonlarina dunyoda sığya. Yarata bilganlargina maturlikda ya. Aşıklar